Xeyirli kiş, boqşalarda oңыш ülgürgen vaqt. Үзебез үстермәсәк тә, өстәләребезгә күчтәнәш яшелчә, җиләк җимеш килеп утыра торган чак, Аллага шөкер. Яңгырлар ява башлап, гөмбә сезонын да ачып җибәрдек. Ләкин шушы чорда үзен сиздерә торган ботулизм чире турында да онытырга ярамый. Бүген шул хакта сөйләшербез. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз. Темабыз бәхәсле булмаса да, алайда төймәләр турында онытмагыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Без яхшы хәбәрдән башлыйк. Уңышлар ничегрәк, яңгыр яумаса да, уңышлар мулдан булды дип ышанасы килә. Диләрә, сезгә карыйм, чөнки сез безнең бакчачы. Уңыш җыйдыгызмы? Ничегрәк булды быел? Быел, Аллага шükür, уңыш әйбәт булды. Без авыл җирендә торганлыктан инде бәрәңге, кишер, кыяр үстерәбез. Быел бик күп булды бездә кура җиләге, карлыган, чия булмады, алма өлгереп килә, груша, аларны бөтенесен пешерәбез. Һәм морозильникларга тутырып куябыз. Кыяр, помидорлар тозларга өлгердегезме инде? Кышлыкка салатлар әзерләргә? Беләсезме, мин ул яктан үземне бик лентяйка дип әйтмәкче булам. Мин бик консерваларга, банкаларга тутырырга яратмыйм һәм шуңа күрә күбрәк аларны морозильникларга туңдырам. Ләкин кыярны инде туңдырып булмый, аны былай ашыйбыз, витаминнар җыябыз. Помидорларны, аларны инде туңдырабыз һәм кыш буе рәхәтләнеп ашыйбыз. Менә минем ягымда уңган хуҗабикә тора. Ул кышлыкка инде салатлар әзерли, помидор, кыярлар тозлый. Гөлназ апа, сез өлгердегезме? Бу эшләрне башкарып. Рәхмәт яусын. Менә безнең бу районда, Аксу авылында яңгырлар яздан яуды һәм безнең уңышлар бик әйбәт булды. Карлыганда шулай ук мин вареньесен азрак ясадым, күбрәк катырдым. Шулай ук кыяр да тозладым. Миңа күбрәк менә аның үстереп вакыты юк консервация ясарга. Мин күбрәк яратам хобби ул. Мин тозларга яратам, шулай ук маринатларга яратам, шулай ук шикәр белән консервацияләргә дә яратам. Социаль челтәрләрдән күреп беләм, сез әле бу эштә экспериментлар да ясыйсыз. Төрле тәмләткечләр белән мин иң беренче менә үзебезнең халыкта булмаган ул сливаны маринатлау иде. Безнең халык әле ул вакытта белмидер. 10 ел элек мин моны эшләп карадым. Бик тәмле итләр янына бирергә була. Әгәр дә теләсәгез, интернеттан эзләп табып сливаны маринатлап карагыз әле. Менә хәзер сливаны маринатлау вакыты. Улар хәзер өлгерделәр генә. Менә консервация белән бәйле шир ботулизм турында берәр нәрсә ишеткәнегез бармы? Мин аны ишеткәнем бар. Шулай ук менә узган ел минем компотның өстендә җыелган иде бер әйбер. Аннан соң мин аны карый башладым. Малай әйтте, әни буды, моны да уже ярамый, моны атабыз ди. Минем кичкенә малайма 20 яшь, ул аны белә инде. Бүген дә шушы барасым булгач, ул миңа аны аңлатып сөйләп күрсәтте. Моңа кадәр уйланганыгыз булмады димәк? Юк, мин аның эшенә кадәр кирип китмәдем, әмма бозылган әйберләрне ташларга кирәген белә идем. Менә ботулизм нәрсә соң ул? Бик еш очрый торган авырумы, нинди чир ул гомумән? Ботулизм ул периферик нервларны зарарлаучы кластеризм ботулизм бактериясының токсины китереп чыгарган чир. Аның берничә төре, берничә формасы була. Түренә килгәндә бу раневой яра ботулизмы, балалар ботулизмы һәм дә ки оларның эш ботулизмы. Формалары була азык-төлек ботулизмы. Менә иң актуаль бүген без яшәшәк азык-төлек ботулизмы. Була консервацияга бәйләнгән. Ингаляцион ботулизм и була ятрогенный ботулизм. Азык-төлек ботулизмы нәрсә соң? Азык-төлек ботулизмы ул күп күләмдә токсин тупланган азыкны кабул итүдән, ашаудан барлыкка килүче чир. Бу нидән барлыкка килергә мөмкин? Нинди ашамлыклардан? Бу булырга мөмкин консервацияланган кыяр, консервацияланган шөгендер, кишер консервациялары, шулай ук еш очрый балык, ботулизм белән зарарланган балык продуктлар, бу вяленый рыба инде менә ысланган балыкта да булырга может. Ысланган казда мәсәлән. Ысланган казда булай казанда теркәлгәне юк, но ысланган иттә була. Каз ит бит инде.
Шулай ук иң мөһим бу консервацияланган, тузланган гөмбә продуктларында ботулизм бик еш очрый. Менә минем бер сорауым бар әле, җырыкка киткәнче. Менә элек бит инде безнең холодильниклар юк иде, суыткычлар. Авылларда еш кына итне тузлыйлар иде. Менә ул очрак ничегрәк? Керәме ул шунарга ботулизмны? Ит ризыгын йорт шартларында киңәш ителмәгән консервацияларга. Ул автоклав шартларында консервацияларга тиеш. Бу бик опасный продукт. Туз үтермиме яны? Юк. Туз үтереп бетерми, туз киңәш ителми. Волгоград, Самара, Санкт-Петербургта инде ботулизм очраклары теркәлгән. Бездә Татарстанда булдымы андый хәлләр быел? Һәм гомумән менә ел буенча нидер статистика бармы? Күпме андый очраклар? Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсендә әйтәсем килә 2021 елда 14 очрак теркәлде. Бу 14 очракта 16 кеше агуланды. 22 елда инде безнең 4 очракта 6 кеше зарар күрде. 2023 елга килгәндә быел үзе ел башыннан бүгенгә кадәр ботулизм Роспотребнадзор Татарстан буенча теркәлмәде. Булмасын иде дә. Дип калабыз, нәрсә китерергә мөмкин ботулизмны инде соңрак сезнең белән сөйләшербез. Ләйлә, син консерваларга ничегрәк карыйсың? Дигәндәй, менә бу консервация турында искә төште, кичкенә чакта малосоленый менә кыярларны ашаганым бар иде минем, һәм шуннан соң бик каты ширләдем мин. Belki шул булгандыр инде ул име, чөнки менә теге чыга бит инде организмнан бүтән ашаган әйберләрең. Менә тукта, алайса сорыйга, менә нинди симптомнары бар аларның? Менә ботулизм иярткәнсең икән син, синдә ул шир бар икән, нәрсә? Менә безнең шундый термин бар, 3D ботулизмнан да, диплопия, дисфагия, дизартрия. Ул нәрсә дип? Күзләр, зрение нарушается и походка. Менә бу уже клиника ботулизмның. Мин уйлыйдым, ничектер теге кусу бар дип. Мин дә шулай уйлаганым. Шундый симптомнар бар, но ботулизм именно характерный, именно шундый 3D симптом. Менә беренче аның симптомнары нинди? Инкубацияның чорагының 2 сәгать, 2-4 сәгатьтән 2 атнага кадәр булырга мөмкин. Башта кешедә баш авыртуы башлана, хәле бетә, сирәк чиракта гына температура була, вакыт узу белән уже эш авырту, эш китү ахырдан эш кату белән алышына. Бер тәүлектән соң инде менә шул менә паралич симптомнары барлыкка килә, инде шул күз күрү начарай, күздә туман барлыкка килә, тавыш үзгәрә. Шул вакыт узу белән симптомнар күбәя. Менә аның тагы шундый мөһим симптомы бар, ул лицевой парез. Ул кешедә мимика юкка чыга. Вот көн кеше ашыгыч ярдәм табибка мөрәҗәгать итмәсә, аның йөрәк кан тамырлары зарарлануы, сулыш мускулларының параличы башлана. Кеше сулый алмаудан үләргә мөмкин. Бик куркыныч. Мен шуннан бирле әйтәм бит инде, шуннан бирле ул кыярларга карый да алмыйм. Менә ашамысын. Ашап булмый, мен күрә дә алмыйм. Аларның яшькелт төстен күрәм дә, зәкенә саргайган төскә керсә, кыяр инде минем өчен ул тәмле булып тоелмый, чөнки менә шуннан да шул истәк калган, ул нидер агу булып. Бу консервацияларга Бу консервацияларга әз генә җир кирәк и кислород булмавы. Менә бу иң мөһим условиясе ботулизмга. Кислород булмаганда ул ши туплана, күбрәк токсин, күбрәк тупланган сайын. Консервациядә кислород юк бит инде. Әз генә җирдә. Балык ишәклегендә менә балык иш кушлагында тоже һава юк бит, аны шуңа күрә ул ши ул шунда. Менә глазопас консервалар әзерләгәндә, кыяр, помидорлар тузлаганда, менә бу процессын сөйләп китегез әле. Менә әз генә җир булмаска тиеш дип әйтә. Димәк, аны бик яхшылап юырга кирәк. Аның менә технологиясе ничегрәк? Мен үзем иң беренче чиратта банкаларны судалап юам. Бик нык жуам инде. Мин аны бүтән авызларына кадәр шкып жуам. Аннан соң икенчедән кайнар су куям. Аннан соң яшелчәләрне тутырам. Яшелчәләрне тутырганнан соң тагын кайнар су тагын тотам да, күпмедән соң тагын икенче этапта ул бөтен кешегә билгеле способлар инде тагын шул банканы бит инде тотып алырга мөмкин духовкада. Менә шул аның бөтен кешегә билгеле ысуллары.
Менә булай эшләү генә җитәме агуланмас өчен? Табибларга мөрәҗәгать итәм инде беренче чиратта. Җитәм. Димәк, консерваларны белгән хуҗабикәдән генә алып, белгән хуҗабикәнең генә кышлыкка әзерләнгән салатларын ашарга ярый дип уйлыйм. Әтиңдер эшләгәнне дә мин ничектер ашый алмыйм. Мин куркыта. Кибеттән алсам, менә рәхәтләнеп, салатларга да өстим инде, теге оливье ясаганда тузлаган кыярларны да. Ничектер өйдәгенекен, кешенекен куркыта инде, белмим. Ана барыбер ниндидер моментта теге человеческий фактор диләр бит инде. Кара белгермәскә мөмкин кеше һәм менә мин һәр кешенең кагыйдәсе. Кеше үзенә эшли икән, үзе ашый ала. Менә үзе эшләмәгән кибеттәге консерваларны кем булса да тикшерәме? Әлбәттә, Ягъни кибеткә барып, шуннан да Ләйлә кебек курыкмыйча алалабызмы без кибет киштәләреннән ул ризыкларны? Кибеттәге бөтен продукцияның сыйфатын раслаучы документ була. Алар бөтен тикшерү үткәрелгән, бөтен стандартларга туры киләләр. Кибеттән алып агуланучы кешеләр бармы? Татарстанда бүгенге көндә юк. Юк. Менә Айдар, син инде безнең бик күп ширләрне беләсең, име? Күпме кадәр теге беләсең, шуның катлык теге куркасың дип әйтәләр бит инде. Ашыйсыңмы, юкмы? Менә тузланган әйберләрне, салатларны дип әйтик. Әлбәттә, менә бу төп кагыйдә ул базарлардан, башка кешеләрдән сатып алу, менә бу теге мустакил рәвештә иш шартларында эшләнгән консервация эшләнмәләрен әлбәттә бик куркыныч. Һәм теге була бит инде сезон башлана, мәсәлән, теге гөмбәләр, менә без үзебезчә тозлыйбыз гөмбәне, менә аның банкасы 1000 сум, аласын килмиме дип, мөрәҗәгать итүчеләр бар. Теге дуслар арасында да. Әлбәттә, аны ашыйсы килә, ул шундый матур, ак гөмбәләр кетертеп тора. Әлбәттә, табынга куясы һәм ашыйсы килә. Ләкин чыннан да бу бер яктан bir кичкенә гөмбә кисәгеннән дә бер менә кичкенә гөмбә кисәгеннән кеше үлеп китәргә мөмкин. Шулай бит? Бу агулану тиз рәвештә алып башкарыла. Һәм әлбәттә үзең эшләсәң бу куркыныч түгел дип уйлыйм. Ләкин менә бу менә сез әйтеп киткән төп кагыйдәләрне бөтен кешедә үтим икән дигән сорау миндә хәзер туды. Чөнки мәсәлән узган таңдагы теге аз гына тузланган дип әйтик инде кыяр эшләдек. Чөнки кыяр бик күп кыяр, чөнки быел бездә менә бик күп искиткеч. Һәм алар теге вак кичкенә генә, әлбәттә мин аны ашыйм. Чөнки аз гына туз кирде, мин аны ашыйм. Һәм һәр вакытта да ашадым, ашаячакмын да. Чөнки теге шикеллеш дип әйтик инде, әле үзеп алган кыярны ашау файдалырак күпкә. Ләкин бит ул тәм кертү өчен, менә бу табынга куяр өчен әлбәттә. Менә консервацияләнгән ризыклар алар файдалымы һәм гөмбә ашарга кирәкме, юкмы икән без рекламадан соң ачыкларга тырышырбыз. Бездән аерылмагыз. Эфирда Таяну нуктасы тапшыру без дәвам итәбез һәм бүген без ботулизм турында сөйләшәбез. Рекламага киткәнче нинди авыру икәнен ачыкларга тырыштык һәм гөмбәгә килеп җиттек. Менә шундый сүз бар, имеш гөмбә ашамасаң да ярый, ул кеше организмына бер файда да китерми дигән. Бу сүзләр дөреслеккә туры киләме? Гөмбәс, аның шундый структурасы хитин шикелле, насекомыйларның шикелле. Без ничек ашыйбыз, шулай тышка чыга инде ул. Гафу итегез. Әмма суп-пюре булганда витамин, минерал керә. Структурасы бик ювелирный алганнан кирәк, чтобы безгә витамины, минералы кергән өчен. Әмма иң мөһиме безнең пациентлар белмиләр нинди гөмбәне ашаганнар. Килгәндә, скорыйда килгәндә безгә сорыйсың, сезгә күчтәнәшкә биргәннәр гөмбәләр, сез үзегез җыйдыгыз. Нинди гөмбәләрне белмибез. Менә бу иң кызганыч, потому что безнең бледный поганка Татарстанда һәм галерина иң шундый токсичный гөмбә. И анда Айдар дөрес әйтте, бик маленький кусочек кирәк, чтобы уже полностью был сберен алган өчен. Менә тәҗрибәле гөмбәчедән гөмбә алып аны тозласаң, ашарга ничек? Аны тозласаң бер зыяны булмый инде ул. Әмма балаларга ярамый гөмбәләрне ашарга. Ничә яшькә кадәр? 14 яшькә кадәр. Чөнки алар
аларның именно аглану клиникасы чыга инде ул. Аларның ферментлары юк, поэтому ярамый балаларга һәм кешеләргә бауыр авырулары белән һәм ашказан белән, бауырлары белән. Диләрә, сез гөмбә җыясыз, яратасыз. Без яратабыз, гөмбә ашарга, җыярга, балаларга бирмибез. Шуны да әйтәсе килә, элементар гигиена кагыйдәләрен үтәргә онытмаска кирәк. Ул иң беренче шарт. Гомумән, әзерләгәндә, кухняга кергәндә үк яулык бәйлисең, кулларыңны жуасың. Менә бөтенесенә киләсең, үз тәҗрибәң белән кызганычка каршы. Берничә ел элек без ирем белән карбыз алып агуландык. Агуландык, икебез дә больницага эләктек. Хәзер инде без карбызны губка белән, сабын белән ышкып жуып кына ашыйбыз. Ашый алабыз. Дөрес тукланучылар тузлы кыярларга, помидорларга, консерваларга ничегрәк карый? Һәм син алар рәтеннән Мишлар рәтенә керәмез. Шуңа күрә сөйләдем. Мин консерва ашыйм. Мин балык консервасын бик яратам. Глидетрол минем сайрысы да, тунец дигәннәре дә барысында салатларга өстим. Менә шулук кыяр белән помидорлары калса инде, алар минем алынмый диярлек, менә яңа елга гына 1-2 саат өсәр өчен генә алынырга мөмкин. Күп очракта менә калган. Әниең бакчачы бит, син әниеңнән алмыйсың. Зыланган кыярларны. Алар бирәләр инде. Ашамый гына. Шулай аңлыйсыңмы? Теге укретәсе килми, ләкин менә мин шундый, алар беләләр инде, мин ниндидер шундый аларга килеп мин барып ашарга да пешерәм үземә. Менә каядыр барып ашаган кешеләр кунакта ашарга яратмыйм. Белмим нәрсәгә. Шуңа каян килгән инде ул минем. Былай общепит, кафе, анда яратам. Анда бит глутамат натрий өстиләр. Анда да кеше әзерли бит Лейла. Юк, беләсеңме, анда алар бит профессионаллар, алар шуннан да гигиена дигән әйберне беләләр. Аларның менә бөтен системасы эшләнгән. Монда 3 төрле тавык савытны жуалар, анда бөтен системасы бар аның. Шуңа күрә ничектер Килдерәсез вообще. Без бөтенләй урамда ашамыйбыз, өйдә генә ашыйбыз. Былай менә икенче ПП белән инде шөгыльләнгән кызлар, егетләр, алар әйтәләр инде менә үзләренең теге блогларында да сөйлиләр, блогерлар, ашамагыз, анда бернинди дә бер юк дип, витаминнар нәрсәләр калмый анда дип куркыталар һәм алар үзләре имештер ки ашамыйлар инде белмим. Юк, менә без күпме генә килсәк тә, менә Лейла әйткән сүзләрдә берникадәр хаклык бар, чөнки ул да ботулизмга каршы берникадәр профилактика. Тагын нәрсә? Баш тарту беренчедән, шундый әйберләрдән. Һәм тагын профилактик чаралар булып, нәрсә булып тора? Иң мөһим профилактиканың берсе менә әйтеп китергәнчә бу кайнарлау, кайнату. Чөнки югары температурада Әгәр дә бик яхшылап кайнатасың икән, курыкмыйча ашарга була димәк. Югары температурада ботулотоксин, бу нейротоксин ул таркала. Шуннан соң әйтәсе килә, менә бу банкаларны, капкачларны яхшылап юганнан соң 100 градуста 30 минут тотарга кирәк. Банкалар әгәр дә әзрәк кабарды икән, аларны ашарга ярамый. Алар бик зарарлы, бик опасный, киңәш ителми андыйларны. Шуны тагы әйтәсе килә, консервацияланган продуктлар, алар 10 градустан да артмаган шартларда сакланырга тиеш. Базардан алмаска инде сөйләштек ул турыда. Базардан үзең белмәгән, күрмәгән кешедән алырга ярамый берне. Тагын профилактиканың иң мөһиме ул да булса, йорт шартларында, йорт шартларында ит, балык продуктларын консервациялау, тузлау тыела. Безнең шартлардан килгәндә. Еш кына районнардан, авылдан килгәндә, менә юл буенда ысланган шул казларны, ысланган балыкларны саталар. Аларны кем булса да тикшерәме? Аннан алырга ярыймы менә юл кырыенда? Әлбәттә, менә әйтеп китергәнчә, базарда юл кырыйлары, ул бит инде белмисең, ул кеше уланы кайда эшләгән, ничек эшләгән. Ул ботулизмга менә шул казның итенә кебек кенә эләксә дә, ул уже ашарга яраксыз. Ул бик куркыныч нәрсә булып сала. Халык беләме ботулизмнар нәрсә икәнен? Менә мин беренче тапкыр ишетәм. Мин курыкмыйча ашыйдым, кыярында ишетәсең, ләкин әлбәттә бу авыру бар. Бу теге теге 6 кеше авырганда узган елны шуның кадәр генә профилактика нәтиҗәсе. Авырганда бу бит статистикага кергән кешеләр саны гына, Луиза, беләсеңме? Ә бит кемдер менә боргаланып, ише авыртып, бер атна буе теге урамга чыга алмыйча, ашый алмыйча, күпме су югалтып, тоз югалтып, андыйларны искә алсак,
алар мөрәҗәгать итмәгән кешеләрне искә алсак, табибка бармаган, токсикологларга бармаган кешеләрне исәпкә алсак, алар әлбәттә берничә тапкырга күбрәк булырга мөмкин. Һәм ботулизм агуланума, башка әйберме, аны белмәүчеләрне аларны аерым санап күрсәтсәк, шуңа күрә бу гомумән гигиена таләпләрен үтәү, югышлы авыруларны кисәтү, бигрәк тә җәйге чорда менә бу кул юу, һәм җиләк җимешне юу, сабын беләнме, ничекме, җуасыңмы, ләкин җиләк җимеш яшелчәдән баш тартырга ярамый. Чөнки алар безнең нәрсә? Алия Рөстәмовна, клетчатка нәрсә ул яман шишне кисәтү, ишәклектәге барлыкка килә торган зарарлы, үлемгә китерүче онкология авыруларын кисәтү, яшелчә, җиләк җимеш, алар һәр көн ашалырга тиеш, чи килеш. Фырсаттан файдаланып менә карагыз. Мин бер кайчанда анда булынга барып җиләкне ашаганым юк. Мин аны кайткач, жугач, гел ашым. Бөтен туганнар, дуслар миннән көләләр, син нәрсә эшлисең, җиләкне алай ашарга ярам. Җиләкне менә өзеп аласың, шундый кабырга кирәк. Мин алай эшли алмыйм. Менә минем туганнарга җавап бирегез әле. Җиләкне менә булынга барып авызга кабырга ярыймы, я булмаса минем кебек өйгә кайтып юырга кирәкме аны? Юырга кирәк әлбәттә. Булай гына ашарга ярамый. Суың булса, аласың да шунда жуасың да ашарсың. Алай да булган мөмкин. Чөнки шуннан да минем теге дуслар арасында бер 5 ел элек булынга барган кеше, шулай рәхәтләнеп кып-кызыл җир җиләге булынна килеп чыккан, ашаган 3 айдан югышлы авырулар хастаханәсендә. Ни өчен? Чөнки инкубационный период шундый узак булган, тышкан бизгәгә һәм кеше 2 ай хастаханәдә яткан, көчкә исән калган. Чөнки монда бөйрәләр зарарлана, һәм кан йөреше, һәм башкалар. Шуңа күрә бу әлбәттә андый чирак бик еш булмаска мөмкин, ләкин ул булса, ул бик яхшы итеп була инде. Миннән күрүчеләр ишеттегезме? Юл башагыз икенче юлы. Тагын менә гөмбә вакыты җитте бит инде безнең нимә хәзер гөмбә җыярга чыгачаклар. Юл кырыйларыннан гөмбә җыярга ярыймы? Юк, юл кырыйлардан и технический зоналардан ярамый. Чөнки структура, гөмбәнең структурасы ул бик пористый. Ул бөтен выхлопларны үзенә впитывает синә инде анда, аларны ярамый ашарга, и җыярга да ярамый, ашарга да ярамый. Диләрәс кая җыясыз? Безнең үзебезнең урыннарыбыз бар. Урыннарга әйтмибез. Анда бик күп гөмбә үсә. Нинди гөмбәләр җыясыз? Менә иң куркынычсыз гөмбәләр исемлеген әйтегез әле. Без ак гөмбә җыябыз, урыннарын белеп, алар ел саен бер урында үсә. Ак гөмбәләр һәм подберезовики, подосиновики, аларны башка ниләр белән бутап булмый. Мин үзем груздиларда җыярга яратам. Свинушкаларны бит инде условно дип әйтәләр. Условно съедобно. Аның мәшәкате зур. Аны узак итеп кайнатырга кирәк, нитергә, шуңа җыярга яратам, мәшәкате күп бул. Әйтәм бит инде мин ялкау хуҗабикә. Шуңа күрә без анарны яныннан үтеп китәбез. Күбрәк инде ак гөмбә аны катырып та була, аны киптереп тә була, аны булай да ашап була. Һәм ул иң файдалы һәм безопасныймы? Безопасный инде. Шуннан да барыбер гөмбә җыялар бит инде. Иң куркынычсыз. Менә җыйган очракта да нинди гөмбәләрне җыярга була әле. Шул ак гөмбә диде менә безнең. Ак гөмбә, подосиновики, лисички, рыжыклар. Менә опята белән бик аккуратно кирәк булырга, потому что менә безнең Татарстан урманнарда бар бер гөмбә галерина исеме. Ул менә нәк опёнок шикелле гроздями на пеньках растет, но токсин бледный поганка шикелле. Аманита токсин безнең бер бик ауыр хатын килгән иде, үлгән галерина ашаган. Миңа калса гөмбәләр турында тагын бер җыелышып сөйләшербез. Ботулизм турында минем кебек беренче тапкыр ишетүчеләр хәзер аптырап, куркып та калганнардыр. Әмма безнең максат куркыту түгел, кисәтү иде. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз. Рәхмәт сезгә бик зур.